Яран гөле киң тәрәзә төбендә, кояш күп булган якта әйбәт үсә ди торган иде дәвәнием. Аның тәрәзәләре яран гөле тулы була иде. Гомер буе мин дә дәвәнием кебек киңлек, яктылык, ирек яраттым. Бер чәчәге кибеп коелып төшкәндә, яранның кичкенәләре чәчәк ата башлый. Бу безнең татар ханымнары гөреф-гадәтләре кебек. Дәвәниләр кыз балаларга белгәннәрен, өйрәнгәннәрен калдыра да үзләре китеп бара. Яран гөле минем өчен иң татар гөле. Тәрәз төбем минем берничә. Тәрәз саен яран гөл үсә. Ал яраннар кебек алсулана, бәгыркәем мине күрде исә. Кайгы хәсрәтем дә юк сыман, йөрәккәем яна ут сыман. Газапланам иртә кичләрен, әйтә алмыйча йөрәк хисләрем. Яннарыма гына килсә иде, сөям сине бәгырем дисә иде. Күзләреннән алмый күзләрем, сөйләр идем йөрәк серләрем. Тәрәз төбем минем берничә. Тәрәз саен яран гөл үсә. Ал яраннар кебек алсулана, бәгыркәем мине күрде исә. My grandmother used to say, the geranium grows best in a wide window where there is plenty of space and sunlight. Her windows were always filled with colorful geraniums. Like my grandmother, I always loved space, light, and freedom. I remember how one flower would wither and fall, but then the little geraniums would start to bloom again. This reminds me of the traditions of our Tatar women. Just as grandmothers pass on their knowledge and wisdom to their granddaughters, the flowers continue to grow and share their beauty. For me, the geranium is more than just a flower. It is the most Tatar flower, representing strength and the connections in our heritage. Jirka